20 yaşlık жигит турында уйлап отырасы жоқ, чөнки ул жигит менен үзүмдө хаманда жашайм. Чөнки яшьлегимдин иң мотор вакытлары. Анын моторлары шундан тура хыяллар, биринчи мөхәббәт һәм шигъриятта, әдәбиятта биринчи адамлар. Агыр шектә менә шушы бер дә менә тормыш хыяллары, мөхәббәт, шаукымы дип әйтелгәндә, магиясы һәм әдәбияттагы шушы биринчи адамлар һәм биринчи өметләр, ышанулар, омтылышлар, алар бүтән гомер буе озатып килеп, мине шәхес иткән, бер этәргеч булган бер моментлар инде менә, тормыш мизгилләре. Шуңа күрә 20 яшьлек егет минем белән әлдә бар. Ул бераз картайды гына. Кызлар мәсьәләсе катлаулырак, чөнки биринчи мөхәббәт дип әйттем. Мине биринчи мөхәббәтем мәктәптән үк килә инде, ул биринчи симпатия инде, ул биринчи шундай шамал, биринчи тартылым, сыну, биринчи күңел хисләре һәм шигырьгә алып килде. Шуңа күрә мин биринчи мөхәббәттән бик зур нәрсә алып чыктым. Әдәби язмыш алып чыктым. Мин бик тыйнак идем, куркак идем, юаш идем. Кызлардан бигрәк тә куркам, чөнки 4 малай үстек семьяда, гаиләдә 4 малай. Шуңа күрә кызларны белмим, белмәгән бер куркыта. Менә шуңа күрә мин кызларга якын барырга куркып йөргән бер мәл иде һәм гашыйк булдым. Менә шушы каршылыклы ситуация, вазгыять мине шигырьгә алып килде, чөнки каядыр хисне түгәргә кирәк, каядыр хисне белдергә кирәк, күңелне ачарга кирәк, яки ябырга кирәк, каядыр кертеп. Менә шулай итеп шигырь дәфтәрләре, том дәфтәрләр барырга килде. Бик күп яздым мәктәптә укыганда, бик күп яздым, мин бик шагыйрәне җанлы кеше булып чыктым. Әнкәйдән килә ул, әнкәй минем бик шагыйрә кеше. Мөнәҗәтләр, бәйтләр, шигырьләр, җырлар чыгарып, әлегә чаклы 93 яшендә дә шулай шигырьләр чыгарып, җырлар чыгарып утыра. Менә шу әнкәйдән килгән бер күңел халәте гомумән мине ошаган бүтән яклап та, ошо аның бер йөрәк җимеше, бәгырь җимеше буларак менә шушы мине шигърияткә кадаклап биләп куйды инде шушы мәхәббәт хисе. Ул тойгы инде әлбәттә беренче генә иде. Бик зур сынауларны үтә алмады. Чөнки кыз ягы да бик катлаулы булды. Мәхәббәткә бик сагып килә торган, егетләргә бик сагып килә торган. Мин үзем дә юаш булгач, шулай безнең ул берничә ел шулай ымсынышып йөргәннән соң, яшәгәннән соң, укыганнан соң бергә ул да шигырьләр яза иде. Шулай итеп без киттем укырга Казанга. Ул авылда калды, менә шулай итеп аерылыштык, аталыштык бераз. Әлдә без туган көндәрдә котлашабыз. Мин ул исемне кулланам, әсәрләрдә кулланам. Ул хисне кулланам, ул тойгымны, шушы халәтләрне кулланам һәм шушы вакыйгаларны кулланам. Ничек итеп мин шушы мәхәббәтемне яуларга тырышканымны, үзе бер әсәр язарлык, роман язарлык мәхәббәт, әйтүемчә, мин ул мәхәббәттән, беренче хистән үк зур язмышны алып чыгып киттем. Ул булса Казан, әдәбият, шигърият, хис, сагыш һәм ниндидер бер магик бер халәт алып чыктым. Шушы халәттән киткән магия мине әдәбиятка китте һәм албастыларга чаклы алып барып җиткерде, романнарга чаклы. Чөнки албастылар романның төп герое да аның исемен йөртә. Беренче уртаклык юк, бердән бер уртаклык без күршеләр. Бер урамнан, ләкин аның йорты юк инде, йортының урыны бар иде. Каршы якта аны Көш елгасы алып киткән. Бераз ниндидер бер йорт урыны кебек, нигез урыны кебек кенә урын. Һәм мин урынны гел өйрәнәм, кайтып өйрәндем. Менә бер 10 ел элек кенә мин шушыннан нәрсәдә табырмын кебек килгән иде. Чөнки урынны беләбез, ләкин елга аны алып киткән. Менә шунда мин шушы нигездәшемнең, шагыйрьнең кыйсын таптым. Мин аның аларның тупылларында, кайыннарында күреп калдым. 60-нчы елларда, 70-нче елларда картайып, алар шулай картайып үлделәр минем күз алдымда. Алып төшеп, шунда кем әйтмешли үзләренең соңгы сугышларын алдыларына шу ак итеп җыгылганнарын хаҗат туры менә дә булды. Инде алар ныклап бер мәшкәгә әйләнгән бер
Менә шунда кыйы сын таптык, чөнки күәш саяйды, тегеннән кыйы килеп чыкты. Мин Бабишның яраткан кыйсы ул, Бабиш шушы кыйы, Бабиш кыйсы дип аталган ул, иткән ул. Икенче чагында ул. Менә шушы кыйының бурасына тутынып, кагылып, Бабиш ичкән сулар шунда булган, ичкән сулар дип, аны чишмә булган анда, шу чишмәдән чыккан инде ул. Менә шушыннан сулары ичкән кеше мин. Ул хикмәт тумыштан килә. Туган нигездән килә, җирдән, судан килә. Безнең як шундай. Безнең як серле як. Бездә юллар ягы. Бездә магия, ну, исәнбәттәр чыккан як бит инде. Безнең якта бит, мәсәлән, урманга кергәндә дә бөтенләй башкача керә халык. Сөйләшеп керә, әйтеп керә, рөхсәт сорап керә. Суга кергәндә дә шулай сорап керә. Ул бит сизелмичә эшләнә. Без аны бит кешегә әйтеп эшләмибез. Ләкин безнең рухта бар, табигатьне рәнҗетмәү. Табигать белән компромисста яшәү, аңлашып яшәү. Ияләр белән яшәү, рухлар белән яшәү. Ул бит рух бит ул ниндидер бер мәҗүси әйбер түгел. Рух ул шушы табигатькә хөрмәт дигән сүз. Син аны тери итеп кабул ит. Чөнки ул сиңа бит һавасын бирә, кислородын бирә, сиңа суын бирә, чишмәсен, тәмен бирә. Сиңа просто матурлыгын бирә. Сине шагыйрь итә ул шушы матурлык белән. Син димәк җавап кайтырга тиеш. Мин үзем дә бит шуңа шөгыльләнгән кеше, экстрасенс. Лар заманында мин дә кызып китеп, махсус махсус минем кенәгәләрем дә бар иде укыган турында. Һәм мин күпмедер дәвалау белән дә шөгыльләндем. Һәм бүген дә кирәк икән экстренный моментта кешеләрне аякка бастыра алам. Ләкин мин аңа шөгыльләнмим. Минем өчен минем әйбер түгел ул. Аның өчен медицинаны бик нык белергә кирәк. Ул әйбер бар дип уйлыйм. Аны төрле şey нитергә була. Мәсәлән, шундый яңарак кына бер момент булды. Минем шундый хикәям бар. Бүреләр һәм Иоганн Себастьян Бах дигән. Ул Иделдә дә басылып чыкты. Ул минем иң яраткан әсәрем. Һәм ул менә шушы Орша тирәсендәге станция, әйтмим кайсы икән, Орша юлындагы станциядә төшеп калган бер малайның янәшәдәге авылга әбисәненә кайтканда бүреләр очрагы турында. Ул турыда язып чыктылар әле, язып чыкканнар. Мин шушыны алдым да, күп еллар бер башта йөрдем, бер нәрсә язарга була бит. Просто мин үземне дип әйтмим. Ләкин тормыштан уланган вакыйга инде ул. Ул әйбер язучы өчен нормаль әйбер. Тормыштагы кайбер кискен моментларны алып язарга була. Әдәби эшкәртеп һәм көчәйтеп. Һәм минем ул аның вакыйгасы гына шул. Бүтән аның ичке бүтән материалы минем уйлап чыгарылган материал. Һәм ул милли материал. Менә шушы татарча бер кибелмәгән малайның бүрләргә очрагач, балалар бакчасына йөргәндә үк шыңшытып, скрипадан шыңшытып уйнап йөргән туган телне искә төшерүе. Һәм шу туган телне уйнаган шыңны киеп чыга инде ул бүрләрнең китеп баруы. Һәм исән калуы. Ул укучыга шады. Һәм менә шушы әйберне бер әдәбиятчыбыз дип әйтәм инде. Каядыр 56 елнымы каядыр чыккан миңа күргәнем юк. Бер мультфильмда ниндидер бер джунглидагы яр алдында, хайваннар алдында, җәнлекләр алдында скрипка түләли. Башка по-моему уйнаганын диде. Әле ул кутылганмы юк, маңа бирәмиләр дә. Улар кызык итеп кенә уйлаган булырга тиеш. Чөнки рәсемен күрдем мин аның. Мультфильм күрмәдем, но рәсем не биргән ул анда. Мине шул плагиат дип язып чыкты. Бөтен интернетка тутырып. Чөнки Франциядә чыккан китапта минем алай бер булганда, шул китапны тәнкыйть итәргә кирәк, шушы идән башлап. Менә шушыннан соң мине җавап язып килгән, чөнки принципта дөрес әйбер түгел менә моның өчен тәнкыйть итәргә. Чөнки бар мотив, бар сюжет. Мәсәлән, әгәр дә безнең бурынгыдан килә торган гадәт, мотив әйтик менә, поэтик мотив. Йөрәнең каберендә чәчәк үсеп чыга. Кайда гына юк ул. Әйтик, Җәлилнең бүреләре менә иң әшәке дошманда сине тими, иң әшәке җәнлеккә тими җанларда сиңа кешеләр үтереп китә. Ул Кулгалидә дә бар, Арслан белән чараган Юсуф әйбит абыйлары итеп китә, Арслан тими. Но аның өчен плагиат итеп булмый, ул мотив. Ул образный поэтик мотив. Ул сиңа шушы әйберне бирә. Не бирәсең? Идея бирә, но сюжет икенче бөтенләй. Ә менә шушы
Мен мотив тип кенә уйлыйм, менә шушы уйнау. Чөнки мең чирак бар, бөтен дөньяда бар алай бер. Ә ул мотивны кулланып, нинди идея әйтәсең бит, нинди фикер әйтәсең, һәм нинди сюжет кулланасың шуңа күрә. Менә шуңа күрә, менә күп кешеләр безнең татар әдәбиятында күп кешеләр шуңа әйттеләр, бик авыр хәлләрдә калдылар шушы әйбер белән генә. Нигә бер деталь белән генә кешене плагиат дип әйтергә тырышалар. Ә икенчедән, турыдан-туры күчерүләр дә бар. Минем мондакла әйтәсем килми, чөнки гомумән кайчагында уйлап калган ярты әдәбият шуңардан тора. Берсеннән берсе күчене бирә, сюжетлар күчене бирә, сюжетлар күчене бирә, образлар хәрәкәте күчене бирә. Икенче яктан караганда, кайчагында күчергән әйбер уңышлырак чыга. Беренче варианттан көчәйтүбрәк чыга. Мәсәлән, Muhacirler eseri var mı bizim? Muhacirler eserindeki iş Tuğan'ın yazmışı nәк шушындый bir килеп керә Мәхмүд Хәсәновның язга жаган романына. Әдәбият ул бик, мәсәлән, аны категорик рәвештә генә кешене гаепләргә итәргә ярамый дип уйлыйм. Әдәбият кайный һәм әдәбиятта иярүләр дә була, һәм әдәбиятта йогынтылар да була, тәэсирләр дә була. Менә сукырларча күчерү, сюжетка сюжет, яки образга образ, язмышка язмыш, әлбәттә, бу дөрес әйбер түгел. Юк. Мен тәмен беләм. Мин бит язмыйм, утырмыйм бит бер вакытта. Мин бит язмыйм. Мин утырып алам, бер-ике көн, бер-ике сәгать. Мин ойлар бу язмыйм бит. Мин еллар бу язмыйм мөмкин. Уйлап йөрим, минем башта языла күп нәрсә. Утырам да язам дизем. Менә мин Иблис коткысы дигән роман яздым инде. Кайтам да суытырга куям, кайтам да тагын эшлим, кайтам да тагын эшлим. Бу принципиаль әйбер бу. Күптән сөйләгән Иблис. Мин моны сөйләп йөреп, инде бу турыда бер кеше язып та чыкты. Менә сез әйткән әйбергә күп. Ләкин бик йомшак әйбер чыкты. Ә минеке капиталь әйбер. Һәм ул бүтән кешелек язмышы белән, кешелекнең әхлакый язмышы белән, иманы язмышы белән бәйләнгән. Чөнки күптән Иблис сүрелгән. Аны фашларга кирәк, табырга кирәк, тотарга кирәк. Һәм аны каршы гамәлләр кылырга кирәк. Ягъни просто чистарынырга кирәк. Шушындай максатлы әсәр ул әлбәттә зур булырга тиеш, көчле булырга тиеш. Һәм аңа шундый вакыйгалар булырга тиеш анда. Ул кешене тетрәндерергә тиеш, кешене уйландырырга тиеш, шок хәленә китергә тиеш. Яки аны гомумән инде бер чистартырга тиеш, нидер бер стресслар аша. Менә шушларны уйлыйм мин бүген төзүче, ташчы. Минем гомер буе хыялым йортлар төзер иде. Нәкъ ташчы буларак. Чөнки мин бик яшьтән кирпиччедә өйрәндем. Мастерок тотарга өйрәндем. Әткәй минем строитель, төзүче бригадир иде. Һәм мин строительларда да йортлар салдым. Авылда да әлдә мин кулда минем бик еш шундый төзүче коралы. Төзүче булыр идем. Бик ничектер мин яшәдем инде. Ләкин агач белән түгел. Нәкъ менә таш белән. Агачтагы элементларда керә торган нидер бер агач эчендә белән, балтаны да белән төзүче булыр идем. Чөнки йорт салу ул иҗат кебек. Менә ул таш кирпичкә кирпич, кирпичкә кирпич, катка кат, тәрәзәгә тәрәзә, менә шулай ничектер төзелә ул. Һәм минем күп әсәрләрдә бар ул төзүче турындагы мотивлар, төзүчелек поэтикасы. Мин шулай уйлыйм, төзүче булыр идем. Яки биюче булыр идем. Аңлап та бетереп булмый. Менә биюгәндә шулай ук очыш халаты кичерә идем. Шартым, йөрәгем, күңелем уша. Һәм синең аягың ниндидер бер җир белән күк арасында бер магия халәткә килә. Шушы. Биюче булыр идем. Галимҗан абый, безнең традицион соравыбыз бар. Ул да булса, сез татар әдәбиятын ничек киләчәген ничек күзаллана китерәсез? Бу сорауны биргәннәр Тукайга да, Токташка да, Җәлилгә дә алар берсе дә дөрес җавап бирә алмаганнар. Ни өчен беләсез? Чөнки әдәбият шундый категориядагы иҗат төре, менә ниндидер яшәү өлкәсе, иҗат өлкәсе, рухи дөнья өлкәсе. Аның
менә якын гына киләчәкләре белеп була, күпмедер җимләр була. Ләкин ерак киләчәктәге янышын белеп булмый. Менә мин әйткән әдәбияттагы, романнардагы магия менә шалкым тормышта күбрәк чагыла башлады. Чөнки күп нәрсәне тормыштагы, яшәештәге, хәтта сәясәттәге күп нәрсәне аңлатып бетереп булмый. Аңлатып бетереп булмаган әйбер инде ул күпмедер шалкым. Без бит белмибез, мәсәлән, әллә ул менә шушы Ходай Тәгаләнең, Алла Тәгалә безнең бер шушы кисәтүне, әдәби процессларны менә дөрес итеп, ничектер бер төгәл, бер билгеле бер категорияләрдә билгеләү кыен булыр. Ләкин бер генә өмет бар. Мин өмет ягындагы кеше. Миндә өмет философиясы. Мин үзем оптимист кеше. Һәм мине күп нәрсәдән коткарып калды. Менә шуңа күрә иң беренче шуны әйтәм. Татар милләте һәм аның рухияте гел булачак.